Табигать кышкы йокыдан уянган чакта Илеш районы Арсай авылында туып, бүгінгі көндә Илеш районы Яңа Аташ авылында мотор гомер кичерүче, изге күңелле, яраткан әниебез, картыебыз Фәрхетдинова Рүзилә Кәнзил кызының күркәм юбилее. 75 яшы белән һәм халыкара хатын-кызлар көне белән чын күңелдән котлыйбыз дип башлана котлау хатыбыз. Безнең кадерлебез 1945 елның 8 мартында Илеш районы Арсай авылында Кәнзил белән Бәрия Каримовлар гаиләсендә 5-нче бала булып дөньяга килә. Балалык елы авыр елларга туры килсә дә, безнең әниебез укуын тамамлап, Яркәйдә сатучы һөнәрен үзләштереп, хезмәт юлын Куян авылында башлап җибәрә. 1969 елда әтиебез Фәрхетдинов Мөдәррис Гаффан улы белән танышып, гаилә корып, 3 балага гомер биреп, олы юлга бастырдылар. Хәзер инде балалары үз тормышлары белән яшиләр. Тик әтиебез 2001 елда безнең арадан китеп бара. Әниебез үз һөнәренә тугры калып, 40 ел эшләү дәврендә күп мактау грамоталарына, медальләргә лайык булды. Кадерлебез, сиңа иң мөһиме сәламәтлекнең ныклысын, бәрәкәтле озын гомер, җан тынычлыгы, кайгы-хәсрәтсез көннәр. Син, әниебез, безнең өчен тормыш маягы, гомер юлларыбызның яме. Безгә ныклы терәк, һәр вакыт кирәксең. Безнең өчен генә түгел, оныкларың өчен дә кияләнеп, изге теләкләр теләп, хәер фатихаңнан ташламыйсың. Кайчан гына кайтып керсәк тә, йортың ямле, йөзең якты, безне тәмле ашлар, коймак, тәйекмәкләр пешереп, сөенеп каршы аласың. Без синең белән горурланабыз, ихтирам итәбез, бик нык яратабыз. Дөньядагы бөтен яхшылыкны җыйган улы йөрәгеңә, сабыр хулкыңа, безгә хәстәрлекле булганың өчен рәхмәтлебез. Киләчәктә дә акыллы киңәшләреңне биреп, балаларыңның игелеген күреп, анакларыңның күңел җылысын тоеп, терәк таяныч булып, шушы мотор тормышта, исәнлектә озын гомер кичерергә язсын. Бәйрәмеңдә иңнәреңнән кочып, килә сине тәбрик итәсе, килә сиңа бәхет кенә теләп, мотор сүзләр генә әйтәсе. Картаям дип һич тә кайгырма син. Өлкәннәрдә акыл, сабырлык, киңәш, ярдәм кирәк булган чакта, әлдә син бар, үрнәк алырлык. Күңелеңә җыйган яхшылыклар, изгелекләр булып кайтсыннар. Туар таңнар алып килсен сиңа. Сәламәтлек, бәхет, шатлыклар. Иң изге теләкләр белән улларың Дамир, Рафаэль, Раил, киленнәрең Зөлфия, Эльза, Ләйсән һәм оныкларың. Матур һәм күркәм бәйрәмегез, 75 яшьлек юбилеегыз котлы булсын, хөрмәтле Рүзилә Кәнзил кызы. Тормышыгызда иң зур бәхет булган сөекле балаларыгыз һәрчак шулай яныгызда булсын. Киләчәктә дә сезне шундый җылы сүзләре, рәхмәтләре белән күңелегезне күтәреп торсын. Аяк кулларыгыз сызлаусыз булсын, йөзегездән шат елмаю китмәсен. Юбилеегыз котлы, мүбәрәк булсын. Безгә һәр балаңа рәнҗемә, көткәндә кайтмасак, кермәсәк синең кулларыңа. Җиле давыл тимәде тормышта, булганга
яшә, әнекәем, мең яшә. Җиле давылы тимәде тормышта, булганга син һаман янәшә. Мең рәхмәт барысы эчендә, мең яшә, әнекәем, мең яшә. Әнкәем, үстердең наз белән, өйрәттең гел уңай сыйфатка. Ынтылмай биргән һәр киңәшең, кем булып айларда торсак та. Җиле давылы тимәде тормышта, булганга син һаман янәшә. Мең рәхмәт барысы эчендә, мең яшә, әнкәем, мең яшә. Җиле давылы тимәде тормышта, булганга син һаман янәшә. Мең рәхмәт барысы эчендә, мең яшә, әнкәем, мең яшә. Җиле давылы тимәде тормышта, булганга син һаман янәшә. Мең рәхмәт барысы эчендә, мең яшә, әнкәем, мең яшә. Мең рәхмәт барысы эчендә.